Кадерле дуслар, берничә сәгатьтән яңа елда килеп җитәчәк. Узган ел безнең барыбыз өчен дә шактый сынаулар елы булды. Әмма ләкин алай булуга карамастан үзебезнең куйган максатларыбызга ирешә алдык. Шулай ук Санкт-Петербургта бик күп чаралар үттеләр. Һәм дә күргәзмәләр булды. Яңа китапларның презентацияләре үтте. Һәм инде алга табада безнең әле планнарыбыз бик зур. Барыбыз бергә аларны тормышка ашырырга алга табада насыйп булсын дип өметләнеп калабыз. Питер Татар каналын караучыларга һәм дә инде безнең белән шушы минутларда безнең белән булучыларга яңа елда яңа уңышлар, саулык, сәламәтлек, гаилә иминлеге, үзегезнең барлык максатларыгызның тормышка ашуын теләп калабыз. Сау сәламәт булыйк һәм иң мөһиме күңелләребез тыныч булсын. Яңа еллар белән дуслар. Yıllar җитте тагын, дуслар, күрәмсез. Артта калсын узган елда ниләр күргәнсез. Иске елдан бәхет, шатлык яңага күчсен. Яңа елда һәр көнегез сөенеп үтсен. Яңа ел белән, hey якын дусларым, котлар сезне шын күңелдән нителим тагын. Илебездә, өегездә иминлек булсын. Һәр көнегез иман белән, нур белән тулсын. Җыелышыйк бергә мул табыннарда, бәрәкәтле гомер телик дус якыннарга. Яңа елны каршы алыйк җырлашып кына, изге теләк, матур уйлар уйлашып кына. Яңа ел белән, hey якын дусларым, котлар сезне шын күңелдән нителим тагын. Яшәү дәрте җаныгыздан гел ташып торсын, игелекләр эшләү уе кел артып торсын. Hey! Яңа елны еңне-еңгә дуста тусак, бер-беребезгә мехрибанлы, шәфкатьле булсак. Бу дөньяның нигъмәтләре һәр кемгә җитәр. Алдагы яңа елларда бәхеттә үтәр. Яңа ел белән, hey якын дусларым, котлар сезне шын күңелдән нителим тагын. Алдагы теләкләремә өстисем килә, бәхет елы булсын иде һәр бер кешегә. Илебездә, өебездә иминлек булсын, алдагы яңа елларда бәхеткә тулсын. Аллах насип етсен, хактанда бийик татар халкы булып, бийик татар телендә үзебезнең динебездә сөйләшеп, очрашып, бергә булып, бердә булып, милләтне саклап, алга да эшләргә. Яңа еллар белән сезне. Газиз милләттәшләр, яңа ел котлы, мүбәрәк булсын. Без бергә, безнең көч бердәмлектә. Дорогие дуслар, мы, команда портала Питер Татар, подготовили для вас праздничный онлайн-концерт «Восточный вечер в Петербурге». Так мы хотим отдать дань благотворительным вечерам, которые довольно часто проводились в царское время, а потом и в советское время в разных городах нашей страны, включая Казань и Санкт-Петербург. На этих вечерах были национальные игры, танцы, литературные и музыкальные мероприятия, традиционным чаепитием, национальной кухни. Также собирали пожертвования и помощь в пользу нуждающихся. Чтобы воскресить эту традицию,
мы подготовили для вас музыкальную программу. Также мы предлагаем вам поучаствовать в благотворительной акции в пользу фонда «Ярдем Помощь». Эта организация уже много лет помогает людям с ограниченными возможностями и делает их жизнь лучше. Подробнее об этом будет сказано в следующем сюжете. А вы можете перечислить средства по номеру телефона, номеру карты фонда и по QR-коду системы быстрых платежей, которые даны в сюжете и в описании данного видео на YouTube. От лица портала Питер Татар и себя лично примите наши теплые поздравления с наступающим 2023 годом. Пусть он принесет больше любви, счастья и благополучия в ваши семьи и дома. Всех с Новым годом! Общенациональный благотворительный фонд «Ярдем Помощь» – уникальная организация, известная далеко за пределами Татарстана. Уже больше 15 лет фонд активно участвует в жизни людей с ограниченными возможностями. Крупнейшим реализованным проектом является работа по социальной адаптации незрячих и слабовидящих в реабилитационном центре фонда. Здесь люди, потерявшие зрение, имеют возможность пройти месячный курс возврата к социальной жизни. Они обучаются письму и чтению по системе Луи Брайля, компьютерной грамотности, различным навыкам, необходимым в жизни, проходят курсы адаптации на местности. Программа курсов насыщенная и включает в себя массажные процедуры, учебные, творческие, спортивные занятия, различные культурные мероприятия, походы в музеи, театры, концертные залы. Кто-то находит себе вторую половину, а кто-то и просто стимул жить дальше. Фонд «Ярдем» начинал свою деятельность с курсов для людей с проблемами по слуху, работа с которыми продолжается и поныне. С 2016 года в центре стали проходить курсы реабилитации для страдающих ДЦП, колясочников и опорников. У них своя программа, в которой курсантов учат жить в социуме и быть активными. Здесь также, кроме лекций и занятий, массаж, лекции, спортивные конкурсы, походы в театры, уроки домоводства и творчества. Научить жить полноценной и насыщенной на события жизнью, быть самостоятельными – главная задача преподавателей и сотрудников центра. Одно из значимых направлений деятельности фонда «Ярдем Помощь» – развитие спорта среди людей с различными нарушениями здоровья. Новый многофункциональный спортивно-оздоровительный комплекс, запущенный в 2022 году, уникален не только для Казани, но и всей республики. Современный спортивный зал, специальные тренажеры для людей с ограничениями по здоровью. Спорткомплекс может служить площадкой для подготовки паралимпийцев по 15 видам спорта. И уже сейчас в нем тренируются как профессиональные спортсмены, так и просто желающие заниматься спортом. В цокольном этаже центра «Ярдем» размещена типография, в которой печатаются книги по системе Луи Брайля и предоставляются практически все виды полиграфических услуг. Тот, кто заказывает здесь что-либо, становится своего рода благотворителем, ведь все доходы идут на содержание центра и проведение курсов. Высокую оценку работе центра дали многие государственные, духовные и общественные деятели. Помимо реабилитации людей с ограниченными возможностями, у фонда «Ярдем Помощь» большой спектр социальной деятельности. На попечении фонда находится более 100 нуждающихся в заботе и внимании, малоимущие семьи, пенсионеры. В Казани известность фонду придают различные благотворительные акции. Одна из таких – «Дорога жизни», которая была запущена в апреле 2020-го с введением режима самоизоляции. Благодаря ей тысячи казанцев ежедневно получали горячее питание в ланчбоксах. Позднее акция переросла в системный проект и дважды стала победителем фонда президентских грантов. Фонд «Ярдем» уделяет большое внимание работе в местах заключения, регулярно поддерживая продуктами и религиозной литературой мусульман, находящихся в учреждениях УФСИН России по Татарстану. Приоритетным направлением фонда являются дети-сироты. В 2014-м фондом был основан дом «Семейный очаг», в котором воспитываются дети, оставшиеся без попечения родителей. Семейный очаг позиционируется как альтернатива детским домам, где представлена модель решения проблем сиротства. Не менее значимый проект фонда – пансионат для детей в одном из районов Татарстана. Религиозное образование, согласно традициям предков, давались с детства. И, возможно, в будущем выпускники пансионата поступят в исламские университеты и станут учеными-богословами. Еще один пансионат планируется открыть в мечети Сулейман, что в казанском поселке Левченко. Именно здесь в 2007 году был образован и начал свою работу фонд «Ярдем Помощь», который сегодня, благодаря меценатам, на месте старой мечети возвел новую. В ней уже ведутся отделочные работы, и, даст Бог, новая мечеть Сулейман откроет свои двери в ближайшее время. Все уникальные достижения, которые смог достичь фонд «Ярдем Помощь», не были бы реализованы без поддержки меценатов, волонтеров и просто неравнодушных людей. Важно понимать, что за каждым добрым делом есть человек, который верит в добро, его совершает и делает этот мир лучше. Татарлар! Bütün Россияның татарларына
Сәлем Санкт-Петербургтан, Ленинградтан зур сәлем сезгә, туганнарым, дусларым, кардәшләрем. Яңа ел килеп җитә. Бөтенегезне дә тәбриклим. Саулык, сәламәтлек, тазалык, тынычлык, эшләрегездә уңышлар телим сезгә, бөтенегезгә дә. Туганнарым, дусларым, иптәшләрем, кардәшләрем. Дорогие мои, огромный, сердечный привет вам из Ленинграда, Санкт-Петербурга. Друзья мои, родные, близкие, всем татарам огромный привет из Санкт-Петербурга. С самыми глубокими чувствами любви, уважения. Я вам передаю добрые пожелания. Пожелание здоровья, прежде всего здоровья. И удачи во всем в новом 2023 году. До свидания, мои дорогие. Всего самого доброго. Кардәшләрем, бу җырны бергә җырлыйк әле, яме? Халык җыры Тала. Күлмәгеңнең якасы уясы бар, битләреңдә кояш уйный, айгына куясы бар. Эх, тала икән беләгем, сине бер көнне күрми торсам, яна минем йөрәгем. Эх, тала ике беләгем, нигә тала, нигә яна икән минем йөрәгем. Киме беләзегеңне дә калдырма беләгеңне, бер сөям дип, бер сөймим дип яндырма йөрәгемне. Эх, тала икән беләгем, сине бер көнне күрми торсам, яна минем йөрәгем. Эх, тала ике беләгем, нигә тала, нигә яна икән минем йөрәгем. Ашып куеп җипкәниләр төзәсең, үзәкләр менә өзәсең, үзең шуны сизәмсең. Эх, тала икән беләгем, сине бер көнне күрми торсам, яна минем йөрәгем. Эх, тала икән беләгем, нигә тала, нигә яна икән минем йөрәгем.
Альберт Асадуллин. Hürmetli millettaşlar, birнеше mezgildan biz barımızda гадәттәгечә түгәрәк өстәлләр артына утырып, иң якыннарыбыз белән үтеп баручы 22нче елга зур рәхмәтләребезне белдереп, иң уңайларын, иң яктыларын алып, 23нче елга күчербез. Шул ук вакытта инде без бер-беребезгә зур рәхмәтләр әйтәбез. Хактан да 22нче елны караганда татар халкы өчен, Татарстан, Русия өчен бу бик мөһим ел булды. Ничек кенә булсак та без махсус операция турында әйтәбез. Шуңа күрә тизрәк Аллаһ насыйп итсен, тынычлыклар җитеп, егетләребез үз өйләренә кайтып, әти-әниләрен, хәләл җефетләрен, балаларын кышып, без бәхеттә яшәр идек. Икенчедән инде бу безнең күләмдә караганда ислам дигәндә Россия күләмендә 1100 еллык безнең әти-бабалар рәсми рәвештә ислам динен кабул итеп, аңа тугры булып, менә күпме еллар, гасырлар яшәйбез. Аңа без бик зур рәхмәтле һәм һәр вакытта да әйтәбез. Бәлки ислам татарсыз яшәй аладыр, ләкин татар исламсыз яшәй алмый дип. Безнең бөтен дөнья татар конгрессы өчен ул 30 еллык булды. Һәм 8 еллык 8нче съездны үткәргән вакытта без инде бер караганда отчет тоттык, икенче караганда тагын халкыбызга, активистларга, җитәкчеләребезгә рәхмәт әйтеп, алга таба да өметләнеп карадык. Һәр беребезнең гаиләбездә ниндидер бәхет булган, бала туганмы, никахлар булганмы, балаларыбыз мәктәп бетереп, институтка кергәнме, яки бетереп, таныклыкка алып эшкә барганмы, һәр беребезнең үз бәхете бар. Шуңа күрә бу бәхетегезгә ихлан, шат булып, тагын бер кат үтеп китүче 22нче елга рәхмәтебезне җиткерәбез. Якынлашып килүче 23нче ел дигәндә, мин иң беренче инде үзебезгә моны өмет елы дип әйтәсем килә. Хактан да дастаннар дигәндә, үзебезнең тарих дигәндә, татар милләте дигәндә, әгәр дә безнең һәрбер гаиләбездә бәхет булса, олыларыбызга ихтирам белән карап булса, тарихыбызны барыбызда белсәк, шушы булган мәхәббәтне үзебезнең балаларга, ныгчыкларга да бирә алсак, бездән дә бәхетле халык була алмас дип мин уй йөртәм. Шуңа күрә бәхетле булыйк, бердәм булыйк. Яңа еллар белән сезне, кадерле милләттәшләр.
Ассаламу алейкум, хурматлы дуслар, милләттәшләр. Чын йөрәктән тәбриклим сезне яңа ел белән. Бетә бара 2022 ел. Һәм мин телим искә алырга узган эшләрне. Альхамдулиллах, бездә бар үз йортыбыз. Зур рәхмәт президенту Татарстана. В Татарском культурном центре күрешәбез кызыклы кешеләр белән. Ай сайын уза татарская гостиная. Уздырабыз выставки картин, скульптур. Атна сайын укытабыз туган телдә. Шахматый турнир уздырабыз. Балалар байрамларны уздырабыз. Бер ел үтте, Татар халык театрына был. Һәм тагы да төрле эшләр эшләнә. Бик зур рәхмәт телим әтергә активистам центра. Светлане ханум, Фирая ханум, Сирина ханум, Алина ханум. Но не бар эшләр эшләнә под руководством председателя Татарской национальной культурной автономии Еркаева Раиса Марсовича, һәм постоянного представителя Татарстана в Санкт-Петербурге и Ленинградской области Рената Накифовича Валиуллина. Яңа ел белән сезне, хөрмәтле дуслар. Теләк телим сезгә саулык, сәламәтлек, узын өмер, уңышлык, бәхетлек. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Thank you.
Болашақтан қалған хыял мәлі Күңел хаман ізли яңа юл Күннәр түннәр аша килә безгә Ак бишмәтен киеп яңа ел Яңа ел Күннәр түннәр аша килә ул Яңа ел Бабай килә, бабай. Рәхим итегез. Елны да шик сәгать Чыршыдагы утлар кабынган Әнине бераз көтеп Яңа сукмак салыр алдыннан Яңа ел Арали, апшығында нәрсә бар? Яңа ел бүләкләре, җиргә яңа ел килә. Ә миңа да бүләк бирәсеңме? Бирәм, тамашачыларыбызны яңа ел белән котласаң. Котлыйм, котлыйм. Кадерле тамашачылар, сезне яңа ел белән тәбрик итәм. Һәм 15 январда 15 сәгатьтә Шүрәле әкияте карарга чакырам. Килми калмагыз. Бик кызык булачак. Нәрсә бүләгем? Бабайдан алган бүләкләр Кыш бизәге төшкән тәрәзәләр Җем-җем бәйрәм итә кичләрен Яңа елдан бәхет өмет итеп Пусть цветут ваши дни золотые, пусть горят новострои как огни. С Новым годом, друзья дорогие! С Новым годом, родные мои!
Сине алыккана Азбана Шабына Добрый вечер, дорогие друзья! Поздравляю вас с наступающим Новым годом! Пусть этот год принесет вам только самые светлые, приятные, радостные события, чистого мирного неба над головой, крепкого здоровья, счастья и всего самого наилучшего. Чем больше мы будем связаны, встречаться, у нас пословица есть, когда люди встречаются, у них жизнь продлевается. Так что эти встречи, они не остаются так просто. И я хочу, чтобы в дальнейшем в Доме дружбы она должна соответствовать своему названию. Дружите, даже здесь можно и влюбляться, все молодые девчата. Если побольше было бы молодых ребят, мы бы, может, и свадьбу здесь проводили. Вот такие дела, поэтому еще раз с наступающим Новым годом. Желаю вам всех крепкого здоровья, успехов в вашем очень таком нужном деле. И кто слышит, наверное, знайте, что у нас татар очень здесь, в Санкт-Петербурге, много. Даже вот где мы были вчера, тоже это мероприятие, там, когда увидели нас, все говорят: а что вы раньше, а как не знаете? Они, значит, в интернет не заходят. Мы постарались всем объяснить. Был Сергей Сергеевич, он тоже здорово там всем объяснил, что зовите, мы всегда к вам придем. Где бы ни было, молодцы. Дом дружбы поддерживает. Файда, все национальности, которые идут по коридору, белорусы там, киргизы, казахи, очень молодцы. Я думаю, что это будет держаться, потому что без дружбы, как говорится, нет коллектива такого. Всего доброго. Дед Мороз всегда за вас рад.
Дедушка Мороз очень много сказал, а я скажу коротко. Желаю всем крепкого здоровья, мира и добра. Я рад. Уважаемые жители Санкт-Петербурга и Ленинградской области, организация «Файда» поздравляет вас с наступающим Новым годом, желает всем новых перемен, новых успехов, благополучия, счастья и радости. Всех с наступающим Новым годом. Организация «Файда». Так будет. С наступающим Новым годом! А снег идет, и все вокруг чего-то ждет. Так этот снег, так тихий снег, хочу сказать при всех. Мой самый главный человек, взгляни со мной на этот снег. Он чист, как то, о чем молчу, о чем сказать хочу. Кто мне любовь мою принес, наверно, добрый Дед Мороз. Когда в окно с тобой смотрю, я снег благодарю. А снег идет, и все мерцает и плывет. Спасибо, снег, моей судьбе,
я с ней благодарю. А снег идет, и все мерцает и плывет за то, что ты в моей судьбе. Спасибо, снег, тебе. Поздравляю вас всех с Новым годом. Желаю вам в 2023 году счастья, здоровья, любви, чтобы все у вас было хорошо, все мечты сбывались, чтобы все было самое лучшее. Кадерле дуслар, яңа ел белән исәнлек, саулык, бәхет телим сезгә. Яңа ел белән Любовь таилась в глубине, она ждала. И вот проснулась, и глаза свои открыла. Теперь пою не я, любовь пою.
Апас балалар сәнгать мәктәбенә якташыбыз Сара Садыкова исеме бирелде. Әлеге изге гамәл район башлыгы Айрат Җиһаншин тәкъдиме белән тормышка ашты. Бу көн район тарихына истәлекле вакыйга буларак кирип калачак. Тантаналы чарада Сара апа Садыкованың бик күп иҗатташ дуслары, шәкертләре катнаша. Алар Апас районы турында җылы фикерләре белән уртаклаша. Сара апа Садыкованы олы хөрмәт хисләре белән искә алалар. Биргә килгән кунакларны иң элек район башкарма комитеты җитәкчесе урынбасары Гөлүсә Галләмова сәламләде. Хөрмәтле милләттәшләр, чын күңелдән яңа ел белән котлыйм. Яңа елда безнең хыялларда булган мөгъҗизаларның кабул ителүен телим. Барыбыз да исән сау булыйк. Бу ел якты мизгелләр, шикләнмәгән уңышлар, яхшы фикерләр һәм кызыклы вакыйгалар елы булсын. Яңа ел белән дуслар. Садыкова, Апас Яга. Оркестровка Рустема Абязова. Исполняет лауреат международных конкурсов вокальный ансамбль «Радость» Апастовской детской школы искусств. Преподаватель лауреат международных конкурсов Римма Макаева.
Яңа ел. Бу сүзләрне ишетүгә безнең күз алдыбызга хуш исле Зифа чаршы, аппак кар бөртекләре, җемелдәвек сихри утлар килеп баса. Узып баручы елга рәхмәт белдереп, якынлашып килүче 2023 елда барыгыз да сау-сәламәт булыгыз. Кышкы аклыкка, язгы сафлыкка, җәйге җылылыкка һәм көзге муллыкка сөенеп, тормыштан тәм табып, өмет белән яшәгез. Һәм яңа елда гына түгел, ел буе кайфләрегез һәрвакыт күтәренке булсын. Бәйрәм белән дуслар. Хөрмәтле милләттәшләр, сезне Семей шәһәре Казахстан Республикасының татарлары исеменнән чын күңелдән якынлашып килүче яңа еллар белән тәбрик итәбез. Бу ел җиңел булмады, катлаулы булды. Шулай да бик күп кенә кызыклы вакыйгаларга бай булды. Шәхсән безнең Семей шәһәрендә татар сәнгать мәктәбе, Казахстанның уникаль шундый сәнгать мәктәбенә 30 ел тулды. Шул уңайдан безнең шәһәрдә күп кенә вакыйгалар узды. Мәсәлән, 23-нче Иртыш моннары халыкара татар сәнгате фестиваленең гала концерты, шулай ук татар сәнгать мәктәбенең официаль ачылышы, 2 халыкара фәнни-гамәли конференция. Шулай ук безнең шәһәребез, Семей шәһәре Абай өлкәсенең яңа Абай өлкәсенең үзәгенә әверелде. Шуннан да алга таба планнар бик күп. Мин дә сезгә бары тик яхшылык, исәнлек, саулык һәм шушы хыялларыгызның, планнарыгызның тормышка ашуын бик телим. Сезгә кайнар сәлам һәм киләчәк яңа еллар белән сезне. Хөрмәтле Санкт-Петербург татарлары, безнең милләттәшләребез. Буа дәүләт драма театры сезнең якынлашып килүче яңа ел бәйрәмнәре белән тәбрикләп кала. Без сезгә саулык, сәламәтлек, хәйлә тынычлыгы, иминлеге телибез. Юлларда сак йөрегез. Ходай безне һәр вакыт шулай матур итеп аралаштырып торсын. Киләчәктә уңышлар теләп, яңа еллар белән тәбрикләп сезне Thank you.
Здравствуйте, я художница Полина Илюшкина из Татарстана, Национальной Татарской Республики в составе России. Я много раз была в Египте на арт-симпозиумах и арт-форумах, и мне очень нравится Египет, его культура и история, гостеприимство и доброта людей. Я всех поздравляю с наступающим Новым годом и желаю, чтобы в Новом году все ваши мечты исполнялись, чтобы вы были здоровы. Не болейте и будьте счастливы. Assalamu alaikum, hürmetli dostlar, aziz milletdaşlar. Менә biz Аллага шөкер 23-нче елга да аяк басабыз бит әле. Алла бирса, иң зур теләклем илебездә тынычлык булсын. Һәр гаиләгә иминлек телим, сәламәтлек телим. Һәм 23-нче елда гаиләләребездә татар теле күбрәк яңгырасын иде, дуслар. Балаларыбызга өйрәтергә без фарыз.
Шушы уйлар белән Татар гаиләсендә татар баласы дигән проект башладым. Кушылыгыз, дуслар. Көненә 3 кенә сүз белән татар телен үрәнеп, рәхәтләнеп, татарча аралашып, без бит татарлар дип горурланып яшәргә язсын. Яңа ел белән бәхетле ел булсын, дуслар. Яңа 23-нче ел белән. Яшьлегемә бик яш кайтам, чырналып моңнарына. Иркәм белән атлап үтәм, мәхәббәт юлларыннан. Кайтыйк, дустым, яшь чакларга, бер кайтып килик әле. Моңга салып үткәннәрне, шатлыкка тулы мәлне. Кайтыйк, дустым, яшь чакларга, бер кайтып килик әле. Моңга салып үткәннәрне, шатлыкка тулы мәлне. Яшьлегемә бик яш кайтам, анда безне көтәләр. Онытылмас мәхәббәтем, нурга күмгән саф хисләр. Кайтыйк, дустым, яшь чакларга, бер кайтып килик әле. Моңга салып үткәннәрне, шатлыкка тулы мәлне. Кайтыйк, дустым, яшь чакларга, бер кайтып килик әле. Моңга салып үткәннәрне, шатлыкка тулы мәлне. Яшьлегемә бик яш кайтам, кичке уеннарына. Таңга кадәр җырлашабыз, кушлык баяннарына. Кайтыйк, дустым, яшь чакларга, бер кайтып килик әле. Моңга салып үткәннәрне, шатлыкка тулы мәлне. Кайтыйк, дустым, яшь чакларга, бер кайтып килик әле. Моңга салып үткәннәрне, шатлыкка тулы мәлне. Моңга салып үткәннәрне, шатлыкка тулы мәлне. Шатлыкка тулы мәлне. Кайтыйк, дустым, яшь чакларга. Ассаламу алейкум, мөхтәрәм милләттәшләр, кардәшләр, бигрәк тә чит төбәкләрдә яшәүче, Санкт-Петербург шәһәрендә яшәүче безнең милләттәшләребез, татарларыбыз, сезне ихлас күңелдән менә шушы якынлашып килүче 2023 ел яңа ел бәйрәмнәре белән ихлас күңелдән тәбрик итәбез. Сезгә саулык, сәламәтлек, башлаган эшләрегездә киләчәктә уңышлар, гаилә иминлеге һәм инде әлбәттә күкләребезнең тыныч булуын теләп калам. Хөрмәтле дуслар, сезне яңа еллар белән Татарстан Әлмәт шәһәреннән сезне кайнар сәламләп, композитор, автор башкаручы Хамид Мәткәримов. Мировой футбол. С таким соперником
шатлыкка күмә ул. Яңа ел, яңа ел, яңа ел, юлларны узалы урамый, ишегем шакыда сорамый, килинде көттерми соңармый, яңа ел бернигә карамый, юлларны узалы урамый, ишегем шакыда сорамый, килинде көттерми соңармый, яңа ел бернигә карамый. Шаул ясулап ашкынып, иң якын кешедәй сагынып, зарыгып көткәнне белә ул. Яңа ел, яңа ел, яңа ел, юлларны узалы урамый, ишегем шакыда сорамый, килинде көттерми соңармый, яңа ел бернигә карамый, юлларны узалы урамый, ишегем шакыда сорамый, килинде көттерми соңармый, яңа ел бернигә карамый, юлларны узалы урамый, ишегем шакыда сорамый, килинде көттерми соңармый, яңа ел бернигә карамый, килинде көттерми соңармый, яңа ел бернигә карамый. Хөрмәтле милләттәшләр, дин кардәшләребез, татарларыбыз, Ходай Тәгалә безгә барыбызга да якынлашып килүче яңа елларда тынычлык алып килсен. Һәрберегезнең йортына бәхет, шатлык, бәрәкәт һәм исәнлектә күрешергә язсын. Татар икәнегезне онытмагыз. Минем белән җиргә бәхтем туган, өлешемә тигән көмешем. Шул бәхтемне эзләп юлга чыктым, шул бәхтемне эзләп килешем. Шул бәхтемне эзләп юлга чыктым, эзләп таптым дисәм югалам. Якын дустым мескен өмет белән, үз-үземне кабат юатам. Якын дустым мескен өмет белән, үз-үземне кабат юатам. Юлларында бәхет күп очрадым, тик берсе дә түгел минеке. Юл шатында әнә басып тора, ул аныкы яки синеке. Ә минеке бәлки ачтан каңгырадыр әллә айларда. Бәхетсез икән мин бәхетсез,
эзләп юлга чыктым, юлым сикәлтәле әремле җиңел килгән бәхет эзләп тапкан бәхет кадерле җиңел килгән бәхет эзләп тапкан бәхет эзләп тапкан бәхет кадерле. Таң атканда тәрәз ачтым, көн яктысы керсен диеп, күңелемнең моңсу келеп, таң шәфәгын күрсен диеп. Таң атканда тәрәз ачтым, җанга шатлык тулсын диеп, сагыш сеңгән җырларыма кояш нуры кунсын диеп. Таң атканда тәрәз ачтым, җанга шатлык тулсын диеп, сагыш сеңгән җырларыма кояш нуры кунсын диеп, кунсын диеп. Таң атканда тәрәз ачтым, назлы җилләр кышсын диеп, хыялларым канатланып, синең янга очсын диеп. Таң атканда тәрәз ачтым, җанга шатлык тулсын диеп, сагыш сеңгән җырларыма кояш нуры кунсын диеп, кунсын диеп. Таң атканда тәрәз ачтым, аны җилләр ябар инде. Мин югалткан мәхәббәтне җырым эзләп табар инде. Таң атканда тәрәз ачтым, җанга шатлык тулсын диеп, сагыш сеңгән җырларыма кояш нуры кунсын диеп. Таң атканда тәрәз ачтым, җанга шатлык тулсын диеп, сагыш сеңгән җырларыма кояш нуры кунсын диеп, кунсын диеп. Кояш нуры кунсын диеп, кунсын диеп. Табалмам дип сине курыктым, эзләдем, күзләдем, ут йоттым. Мин сине таптым да бу җирдә, бәхетнең үзенә юлыктым. Мин синдә югалам,
Җәннәт бу җирдә табылган. Янымда килештә сагынам. Җибәрмә янымнан, җаныңнан. Dünyamны tam yaratım diyen sizden bir günge bir tünge jibermesin üzünden. Dünyamı tam yaratam diyen sizden bir günge bir günge Jibermesin mine üzünden. Misine yatlığı soluyumda. Күзләрем алалмыйм күзеңнән. Иң соңгы сулышка кадәр җибәрмәсен мине үзеңнән. Дөньямны там яратам дигән сүздән bir көнгә bir төнгә җибәрмәсен үзеңнән. Дөньямны там яратам дигән сүздән bir көнгә bir төнгә җибәрмәсен мине үзеңнән. Dünyamı tam yaratım diyen sizden bir günge bir tünge jibermesin, jibermesin mine uzundan. Jibermesin mine Hürmetli milletteşlerimiz, kadirli Tatarlar, sizni şın köngülden, matur, жылы, yakты bayram bilen kutlaysım kile, Яңа yıl bilen sizni. Bizning jırlar sizge kübrek ümit, ilham, mehabbet getirsinler. Siz bizning jırlarımızı yaratıp tınlaganınız için ming rahmet. Hem indi biz sizning için ijat etemiz. Bayram bilen sizni, Яңа yıl bilen. Күктә йөзә ак булыт, безнең мәхәббәт булып. Кайтар мине язларыма, төреп сөю назларыңа. Жанымны иркәм жылыт. Җырлап ага елгалар, бер кайчан тынмый алар. Елга булып дәрьяларга, бәхетле якты елларга. Аксак иде сөйгән яр. Син минем назлы ярым, җырлап туя алмас җырым. Төннәремне яктырткан, якты нурым. Җырлар туа җанымда, Син булганда янымда, кирәк түгел бер кемдә. бу дөньяда.
Сәлам дуслар! Сезне чын күңелдән якынлашып килүче яңа ел белән тәбриклибез. Дөньяларыбыз тыныч, имин булсын. Сау, сәламәт булыгыз. Яңа ел сезгә яңа могҗизалар, яхшы кәефләр алып килсен иде. Дорогие друзья, от всей души поздравляем вас с наступающим Новым годом. Желаем, чтобы этот год был еще лучше, чем прошедший, чтобы он принес вам больше тепла, радости, любви, ну и, конечно, мира. И мы хотим подарить вам наш музыкальный подарок. Бездән сезгә музыкаль бүләк, Кар кызы җыры. Кышның тыны бураны булып бар җиһанга сарыла. Буранын ары суқымын табып бахар күңелгә кагыла. Каршыңа йөгерә кирпегең үбә. Нәфис бизәкләрен чигеп тәрәзәдән үтә. Мин йөгерәм касыйбам. Юк, иншидәй иң күңелле уеннар бүләкләр белән ашыга яңа ел. Мин йөгерәм касыйбам. Юк, иншидәй иң күңелле уеннар бүләкләр белән ашыга яңа ел. Биек таудан чаналарда узышып төшәрбез. Биек таудан чаналарда җитәреп төшәрбез. Елгаларның карын күреп бозларда шуарбыз. Ай калыкканчы урамада уйларбыз уйнарбыз. Мин йөгерәм касыйбам. Юк, иншидәй иң күңелле уеннар бүләкләр белән ашыга яңа ел. Мин йөгерәм касыйбам. Юк, иншидәй иң күңелле уеннар бүләкләр белән ашыга яңа ел. Залушыр җем-җем итәр өченеп бирбез. Гүзәл чыршы җем-җем итәр өченеп бирбез. Сезгә ямьле теләкләрдән тагыя урырмын. Кыш бабайның могҗизалы капчыгын шишәрмен. Мин йөгерәм касыйбам. Юк, иншидәй иң күңелле уеннар бүләкләр белән ашыга яңа ел. Мин йөгерәм касыйбам. Юк, иншидәй иң күңелле уеннар бүләкләр белән ашыга яңа ел. Син кайда идең? Кайларда йөрдең? Ничек мин сине югалттым икән? Син торган йортна, синең урамына ничек кенә мин белмәдем икән. Тик син
Meni de bit seni özledim direk. Meni de bit seni sog'indim deding. Qo'ylarda yurding, sen qayda eding? Meni de bit seni sog'indim deding. Qo'ylarda yurding, sen qayda Dastanға айланды мезгіл шушы тарихи yılda. Нендей матур исем алды Қазан су деген yılға. Қазан деген исем білем салынды көңігіз. Бүгін аңа ғұрурланып мәң яша Қазан дейбіз. İlhanına yazmış bulur Meyeceğisin Kazan Bebebelesin atulur Yaşar yatan bir yazan saklandır azine taşlar. Keşke zirek sazaran bir kalıkta yazmış bulur Kahve ben yaşar Kazan. Suları taza, bәхеті біздің де dolap, yaşarga takdir